Яңа ел хыяллары тормышка ашты. Түбән Камадағы 47 һәм 49 микрорайоннарда тау шугалаклары барлыкка килгән. Аларны шушы районнарда яшәүчеләр үзләре ясаган. Әлеге башлангычны шәһәр хакимияте хуплаган. Тулырак мәгълүмат алдагы материалда. Нәни осталар көрәкләр белән коралланган алар өлкәннәргә кардан тау ясарга булыша. Эш барышын Николай Пермяков бәяли. Ират 40 елдан артык үз куллары белән кышкы аттракционнар ясый икән. Бүген үз тәҗрибәсен яшьләргә бик теләп өйрәтә. Без бу микрорайонда бик дус итеп, дорожный итеп менә горка ясарга чыктык. Да тәртипле балалар да безгә булышалар. Менә яңа ел буенда инде яңа нашинди сооружение возводить итәбез инде. Кардан ясалган тау 47 һәм 49 микрорайоннар арасындагы кырда барлыкка килә. Төзелешкә рөхсәтне Айдар Медшин бирә. Түбән Кам мэрына Елена Романова мөрәҗәгать иткән. Күп балалы хатын-кыз әйтүенчә, чыршы шәһәрчекләре ерак урнашкан. Хәзер күршеләр ярдәме белән бәйрәм ишек алдына килә. Монда шуарга орын юк. Бөтенебез сөйләштек тә, балалар белән бергә чыктык. Хәзер ясап бетерергә кирәк әйбәтләп. Соңыннан бөтенебез бергә, уллар белән дә, балалар белән дә бергә Алла бирсә шуарга сеңсәсә. Бу эшкә башкалар да кушыла. Түбән Камлылар кардан ясалган тауларны фотога төшереп социаль челтәрләргә урнаштыра һәм меңләгән лайклар җыя. Тик алар өчен бу мөһим түгел. Балаларның йөзләрендәге елмаю шәһәрдәшләр өчен зур бүләк. Мондай таудан балалар гына түгел, оллар да шуала. Күңелле бит.